Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum, kadirli dostlar. 8 avgust'ның kişinde Arşa rayonu Şura avulының imamı İldar Hazret Şaymardановның gailesine bela kildi. Alarның yaşagan ileri, munşaları, bütün нәрсәләре de yangın çıkıp yokka çıkkan. Hem dokumentların da alırga ülgürmegenler, şükür, üzleri, balaları isen sağlar. İldar Hazret'nin 4 balası var. İkisi indi başka çıkıp yaşaylar. 2 yetimni algan bulganlar. Менә шулар белән бергә берсәле инвалид, аны да әйтергә кирәк, 4-әүләшеп шушы төп йортта яшәгәннәр. Әлхәмдүлилләh, битараф булмаган кардәшләребез, дусларыбыз, аларга инде үзләренең өлешләрен кертеп, бүгенге көндә Илдар Хәзрәтнең кулында 1,5 миллион акчасы бар. Әлбәттә, бу акчага йорт күтәрү бүген мөмкин түгел. Әмма безнең максатыбыз хәзер тиз арада йорт төзүне башлап, төзелешне башлап, кышка кадәр безгә түбәне ябырга кирәк. Шөкер, проектыбыз бар, төзүчеләрне табабыз, материалларны инде барлыйбыз. Хәтерегездә булса, моннан 2 ел элек Әлфия абыстайның өе янган иде. Subhanallah, biz sizning bilan oy yarım, 2 ayda аңа яңа үй салып бирдек. Инде күбегез моны оныткандадыр, ләкин Әлфия абыстай хәзердә 5 намаз сайын сезнең исәнлегегез өчен хәер дуаларын кыла. Халкыбыз ил төкерсә күл булыр дигән. Туганнар, кем күпме булдыра ала, сез үзегезнең садакаларыгызны экраннарда күрсәтелгән карта номерына сала аласыз. Uyushmalar, firmalar ярдәм итәргә теләсәләр, безгә мөрәҗәгать итсеннәр, аларга махсус счетларыбызны әзерләп бирәбез. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям кем кардәшенең бу дөньяда бер кайгысын җиңеләйтсә, Аллаһ аның кыямәт көнендә бер кайгысын җиңеләйтер дигән. Һәрберегезгә дә Аллаһның рәхмәтләре яусын, исән, имин булыгыз.